Жаңалыклар чыгарылыш үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Россия Халык фронты вәкилләре Шилне елгасы аша законсыз күпер төзүше фактына тап булган. Бу чыннан да шулаймы? Урынга Ләйсәнханова чыкты. Маршрут автобусларын озак көтәргә туры килә. Хәлне яхшырту өчен чаралар күреләме? Тимираяқта шуларга яратучылар өчен яхшы хәбәр. Бу шимбә көне МДУ шугалагы ачыла. Бозны беренче булып Римма Әхмәтова күреп кайтты. Шилне елгасы аша күпер төзелеше конфликтка сәбәп булган. Гомум Россия Халык фронты вәкилләре аны законсыз дип бәяли. Ә инде зур Шилнәдә яшәүчеләр корылманың яшәеш өчен никадәр мөһим икәнлеген искәртә. ОНФ хәлне тикшерүне сорап экология министрлыгына запрос җибәргән иде. Урынга хәбәрчебез Ләйсәнханова чыкты. Шилне елгасы аша кешеләр әлегә менә шу күпер аша чыгып йөри. Ул инде шактый тузган һәм җимрек хәлдә. Аз гына ялгыш адым ясасаң, хәтта елгага төшеп китү ихтималы да юк түгел. Владимир Крапивин туганнан бирле зур Шилнәдә яши. Аның сүзләренә караганда, елгадан соң тагын бер поселок Заряковка булган. Су басу ихтималы булу сәбәпле кешеләрне зур Шилнәгә күчергәннәр. Күпергә килгәндә ул һәрвакыт бар иде. Аны төзекләндереп карап тордылар ди ул. Әмма яңа күпер төзеләчәген алдан беркем дә белмәгән. Пешеходный нужен и автомобильный, конечно, нужен, потому что люди строятся, они не виноваты. Әмнә Николай Карнаухов Заряковка бистәсеннән. Күперсез без ике колсыз ди ул. Искесе куркыныч хәлдә. Аның аша көн саен йөрисе бит дип борчыла. Шуңа проблеманы хәл итүгә тотынганнар да инде. Вот попробуйте кто-нибудь пройти по этому мостику. Вчера женщина шла, снежок выпал на этом железе, подскользнулась, ладно зацепилась за эти железки. С собственными силами собрали средства сколько можно, кто по возможности сколько дал. Вот. Хотим построить нормальный пешеходный переход, потому что ни медработник, ни участковый, никто не идет. Хәзерге вакытта Шилне елгасы аша күпер салу өчен тимер каркаслар куелган. Төзелеш калдыклары салынган капчыклар өелеп тора. ОНФ вәкиле Ләйсән Давыдова искәртүенчә, бу корылма төзелеше су кодексында санитар нормаларын да бозу дигән сүз. Мәсьәләне тикшерүне сорап экология министрлыгына запрос юллаганнар инде. Рейдлар үткәч, без монда ряд нарушений таптык. Күпер генераль планга кертелмәгән, ул законсыз төзелә. Шилне улы җирле үзидарәсендә килеп туган хәл турында беләләрме юкмы, әлеге сорауыбызга җавап ала алмадык. Җирлек башлыгы урында юк иде. Ә инде экологлар административ тикшерү башлауларын әйтте. Урынга чыкканнар хәзер күпер проекты аны төзү өчен рөхсәт документлары булу-булмауны ачыклау буенча чаралар күрелә. Ләйсәнханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Автобусны озак көтәргә туры килә. Узган атнада безнең Кайнар элемтәге шәһәр транспортыннан зарланучылар күп булды. Шәһәрдәшләр әйтүенә караганда, кичке сәгате 7дән соң автобуслар сирәк йөри. Пассажирларның дәгъвасы дөресме, юкмы икәнен белү өчен хәбәрчебез берничә тукталышта булып кайтты. Вакыт 19:20. Без Сөембеке проспектындагы Пушкин тукталышына килдек. 15 минут эчендә төрле маршрутлар буенча 15ләп автобус узды. 19-нче, 12-нче, 27-нче, 35-нче. Пассажирлар әйтүенчә, автобус проблемасы соңрак тотына икән. Часов так 9, уже сложно 35 дождаться до ГЭСа. Минут 20-30, бывает даже час приходится ждать. 3-нче нукта Мәскәү проспектындагы базар тукталышы. Биредәге эре сәүдә үзәге кичке 9-га кадәр эшли. Берничә бакча, мәктәп бар. Автобуслар күп йөрергә тиеш. Әмма чынында алай булып чыкмады. 15 минут эчендә тукталышка 5 кенә автобус килде. 4 тугызлы, 1 зур эшле. Ә менә беренче маршрут берәүдә килмәде. Җитәкчеләр әйтүенчә, кич белән алар бу линиядә автобусларны киметәләр икән. Чөнки автопарклары 2 тапкырга азайган. Ә беренче маршрут бик узун. Шамил Усмановадан до поселок Кама, Московский проспект, поселок Камага 50 километр, 24-та 9, bir bosh 29, 50 километр круга барып килсә инде безнең. Хәзерге вакытта безнең истәрләр менә 60 комплексларына. Менә яңа районнар, менә яңа районнар. Шул яңа районнарда иткәндә даже безнең килеп чыга где-то 56 километр, 58. Шуңа күрә автобуслар җитмәй. Җәмәгать транспорты кыш көне аеруча проблемалы, чөнки карлы юлда тизлек кими. Димәк, автобусларны тагын да озакрак көтәргә туры килә. Римма Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бигиш аэропортына кім исімі берелер, тауыш бері 9 күннен түгеліне есігізге түшіребіз. Қазір есімлікте 4 тарихи шәхіс тұра. Алар композитор Салих Сайдашев, ғалим Дмитрий Менделеев, рәссам Иван Шишкин һәм дәулет ішлеклісі Николай Лимаев. Бүгінге соңғы кандидат ең көп тауыш жиған 14 мыңнан артық кіші аның яқлы. Николай Лимаев жетекшілігінде Түбән-Кама шәһәрі һәм Бигиш аэропорты түгізілген, Нижнекамск нефтехим предприятиясы сафқа басқаны тауыш беру 30 ноября қадар дәвам етешек. Сіз де Бигиш аэропортының икенче исеме бойынша өз фикіріңізді білдіре аласыз. 22 һәм 23 ноябрьдә Татарстанда һава торышы бозыла дип хәбәр итә Татарстан гидрометеорология үзәге. Себердән безгә түбән басымлы көчле циклон киләм, юлларда кар көртләре һәм бозлавык булырга мөмкин. 22 и 23 ноября временами ожидаются снег, метели с ухудшением видимости до 500 тысяч метров и менее, сильный западный, северо-западный ветер. 22 ноября местами порывами до 18 метров в секунду, а 23 ноября ветер усилится до 17-22 метров в секунду. Температура в ночные часы ожидается от -6 до -11 градусов. Тимир аяқта шуарға яратушылар үшін яхшы хәбәр, бу шимбәдә Медео шуалага ачыла. Безне бер атна буе катырдылар, беренче салкыннар бу эш өчен бик кулай булды дип шатлана хезмәткәрләр. Шуалакның әзерлеген хәбәрчебез Римма Әхмәтова күреп кайтты. Медео шугалагы шаллы кешеләрнең яраткан урыны. Атна ортасында монда 1000-гә якын кеше килсә, ял бәйрәм көннәрендә 3000 кеше ял итә. Безне узган атнада көннәр суыткач катыра башлаганнар. Күбрәк төнлә эшләгәннәр. Хәзер безнең калынлыгы 5-7 см тәшкил итә. Бу норма. Бу катыкны әзерләүдә 8 кеше эшләде, 3 смена эшләде. Бүген көндә эшне бетердек инде. Шаллының иң зур шугалагы 7700 квадрат метр мәйданны били. Кар явып торганга техника берничә тапкыр чистартырга чыга. Бызга юш кар ябышмасын дип тырышалар. Почистили, потом будем шлифовать, ждем еще мороза, еще прольем, чтобы был идеальный лед, чтобы шлифованный был отличный для катающихся, чтобы было удобно, и красиво и хорошо. Техникага ярдәмгә көрәкләр дә кирәк була, аеруча шугалакның кырларын чистартканда. Хезмәткәрләр һава шартларына карап, һәр вакыт эшкә әзер торалар. Стараемся, сделали, сколько смогли пока. А сами катаетесь? Да нет, внучку вожу сюда. Внучка сюда приходит каждый год кататься. Быел шугалыкка керү бәясе арткан 20 сум булачак, ә менә прокат узган елгы кебек. 14 яшькә кадәрге балаларга 1 сәгате 70 сум, ә зурларга 100 сум. Медео 24 ноябрь көне иртән ачыла. Римма Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Хәзер реклама мәгълүматы үзенчәлекле итеп ризык бизәү тиз арада балык чистарту һәм бернинди кыенлыкларсыз пычак кайрау. Экспокама күргәзмә залында яшелчә турагыч, пычак кайрау һәм балык чистарту җайланмаларын киң төрләре тәкъдим ителгән. Әлеге товарлар беркемне дә битараф калдырмаячак. Яшелчәләрдән әлеге матурлыкны һәрбер хуҗабикә ясый ала. Моны башкарып чыгар өчен тутыкмый торган корычтан карвинг пычаклары гына кирәк. Махсус җыелма ярдәмендә комырдан да төрле матур бизәкләр ясап була. Ә инде теләсә кайсы яшелчәне тиз чистартыйм һәм турыйм дисәң, ике яклы пычак ярдәмгә. Нож из нержавеющей стали плюс лазерной заточкой заточены. Лезвие. До 10 лет ножей хватает, их точить вообще не надо, эти ножи. Кухнядагы кирәк яракка һәм бакча инструментларына икенче тормышны кайтаруда исәп пычак кайрагыч ярдәм итә. Ул куллану өчен бик уңайлы. Пычаклар да, кочылар да, башка предметлар да өр-яңа кебек булыр. Ложим нож острием вверх, где нож нарисован, просто в одну сторону делаем несколько прокаточек. Также тяпки, лопаты, после топоры, плоскорезы, половники можно все вот так затачивать. Любой инструмент, любой металл, все затачивается до бритвенного состояния. Все будет резать как бритва. Кухня кирәк яракларын Экспокама күргәзмә үзәгендә 22 ноябрьдән 26 ноябрьгә кадәр алырга була. Эш сәгате көндезге 10-нан кичке 7-гә кадәр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Выставка
Выставка «Вятская мехобелка» в Набережных Челнах. Покупай шубу и участвуй в розыгрыше немецкого автомобиля. Рассрочка до 3 лет без переплаты. С 21 по 25 ноября в здании «Экспокама». Автозаводский проспект, 52-й комплекс. Спешите, только 4 дня с 22 по 25 ноября в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом сыр голландский всего 239,90 за килограмм.